Siz hürmetli milletteşlerimiz, Işıraşı Urnu Qazan деген тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген бездә кунакта Сахалиннан килгән милләттәшебез, Сахалин татарлары милли мәдәни автономиясенең рәистәше Зәкия Вәлитова. Хәерле көн, Зәкия ханым. Хәерле көн, милләттәшләр. Зәкия ханым, менә бездә бүген хәзер иртәнге 9, Сахалинда сәгать ничә? Без 8 сәгатькә алда йөрибез, 8 сәгатькә алда яшибез, алда эшлибез 8 сәгатькә. Бездә уже сәгать 6 буламыз. Менә Казанга килгәннән сез бит инде Татарстан кызы, Чүпрәле кызы. Казанга килгәч вакыт аралыгы нык сизеләме? Вакыт аралары нык сизелә дә, безнең вакыт юк, без Казанга киләбез эшләргә. Эшләргә безнең монда эшебез күп. Без Казанда төрле чараларда катнашырга тырышабыз, барлык чараларда катнашырга тырышабыз. Чөнки бездә Сахалинда андай чаралар юк. Безгә тәҗрибә алып китәргә кирәк. Шулай ук янда Сахалинда тырышып җиңсез ганап эшләргә кирәк. Зәкия ханым, менә сез сөйлисез, алып китәргә кирәк дип, без дә сездән алабыз тәҗрибә, сездән үрнәк алабыз. Менә зиратларны, чистартуны сез һәрвакыт башкарып торасыз. Менә ятим калган карт абзыйларны, өлкән яшьтәге апаларны карап, тәрбияләп, аларга туганнарын эзләргә дә булышасыз әле. Менә ул эшләр турында сөйләп китегез әле. Безнең оешма 2005 елдан бирле эшли. Без беренче Сахалин тарихында беренче сабантуй үткәрдек. Бездә балалар сабантуе бик матур үтә. Бездә 8нче мәртәбә уже балалар сабантуе үткәрәбез. Быел ул сабантуйга яшәргә телебез ерак көнчегеш балаларын, татар балаларын. Без эшлибез шулай ук картлар йортында, балалар йортында. Картлар йортына баргач, йөрәкләр елый. Елый татар әби бабайларның истенә карап. Аларның балалары бар. Алар балаларына кайсы бирләре даже өйләр алып биргәннәр. Әмма ләкин менә алар мәҗбүри булганнар картлар итендә яшәргә. Без аларның балалары ташлагач, инде туганнарын эзләргә тырышабыз. Менә безгә туганнарын эзләүдә бөтен дөнья татар конгрессы ярдәм итә. Без районнардан төрле өлкәләрдә татар оешмалары бар. Шул татар оешмалары аша туганнарын табып, бик яхшы гына сөйләшеп, шулай без Аллага шөкер китереп тапшырабыз. Туганлык җепләрен бәйлисез сез яңадан, Бәйлибез, аларның туганнары, туган каныгыз диеп әйтәбез. Сезнең ташларга ярамый. Бездә татарларда олыларына ташларга бик тә ярамый. Ул бик зур гөнаһ. Шуңа күрә без менә туганнары да алалар, рәхәтләнеп алалар. Безгә зур рәхмәтләр әйтәләр. Чөнки картлар бит инде 80ннән узганнар, аларны Сахалинда менә шушы картлар йортында русча күмәләр. Шуңа күрә без тырышабыз инде менә татар халкы булып, татар булып туган, татар булып үләргә тиеш ул. Менә бу юлы Казанга алып килдегез бит әле бер өлкән яшьтәге ханымны. Без бу ел менә алып килдек 3 ноябрьдә. Флюра Мухаммедияровна, аның язмышы инде елап үләрлек. Тыңласаң, ул аның әтисе киткән сугышка, әнисе анарга яшәрен булганда үлгән. Ул детдомга эләкә. Туганнары ала башта, берсен ала әтисенең ягы, берсен ала әнисенең ягы. Аннары әтисенең ягыннан алган туганнары аны детдомга тапшыралар. Ул детдомда үсә, тырышып укый. Әмма ләкин менә шушы картлар йортына килеп эләгә. Ул инде 8 ел торды картларында. Гел инде әйтеп, туганнарымны табыгыз дип, менә без бөтен дөнья конгрессы аша аның Мария Илда туганнарын таптык. Менә шунда аның апасының кызы аны алды тәрбиягә. Бик зур рәхмәтләр Гөлсәриягә. Без аның белән элемтәдә торып, башта без әле психологически да бит туганнарын да хәзерләргә кирәк. Апаны да ул бит үзгә тормыш җиңел әйбер түгел, төрле семьялар була. Менә шулай итеп бик без аннарысын әле без килеп, хәлләрен белеп торабыз. Ул бит инде Сахалинда 60 ел торган. Шуңа күрә анарга да җиңел түгел, семьяга да җиңел түгел. Аның әтисе Кызыл Йылдыз сугышы беткәндә Япониягә кадәр барган. Менә Кызыл Йылдыз, Красная Звезда.
ордені белән бүләкләнгән. Менә белдегезме? Шуның кызы ятырга тиеш картлар йортында. И миңа даже тырырга гына түгел, аны йөрәкләр тетри, кайчан әтәләр шулай. Табутта көмәбез сезнең татарны диеп. Шуңа күрә менә туганнары мөселманнарча укып, мөселманнарча күмер юдә бик ул бит инде дөньядан китә. Шуңа күрә менә шундый эшләр башкарабыз. Рәхмәт, менә шул изге эшләрегез өчен әйтәм бит, ул безгә дә үрнәк алырлык, менә шундый игелек сезнең кылган гамәлләрегез. Бүгенге көндә күпме татар яши Сахалинда? Безнең бүгенге көндә 5000 татар яши. Ул перепис буенча, язу буенча, бөтен Россия язу буенча. Безнең язу буенча 6нчы буын татарлар Сахалинда яши. 1922 елда килгәннәр беренче татарлар. Менә мин история, татарлар тарихын җыямын и китап чыгарырга тырышам менә бу елларда инде шуннан күрә бик күп историялар. Безнең халык бик тырыш, татар халкы. Аның искиткеч тарихы Сахалинга килеп, анда бер айлар килеп, битләнеп биткәннәр. Әмма бар тоже бик кайгылы шундый тарихлары да. Аларның кайсы берсләренең килә поездларда балалары үлгән. Алар ниндидер станцияда шул баланы биреп калдырганнар. Менә алар хәзер белмиләр инде, кайсы станцияда биреп калдырды икән балабызны. Кышкыны килүчеләр дә бар. Шуңа күрә бик уңайсыз булган шул вакытта. Гыйбрәтле тарихлар инде монда. Да, бик без инде яшьрәк буын безгә дә шулай ук алардан пример аларга кирәк алардан. Закия ханым, ничә ел яшисез хәзер Сахалинда? Мин Сахалинда 82 елдан бирле яшим. Мин бик шундый чая комсомол идем. Шуннан соң мин каядыр китәргә иде. Каядыр миңа әйттеләр, или Байкал-Амур магистралена барырга, или Камчаткага, или Сахалинга. Мин инде ераграк Сахалинга барам диеп, китәм диеп. Менә шулай йөрдем. Бик уңайсыз булды киткәч. 3 ай еладым. Белгертмәдем. Мин бит инде ничек инде горурланып киттем. Эшләргә комсомол бит инде. Туган яклар сагындыра. Шуңа күрә төрле хәлләр булды, инде тормышта да төрле булды. Минем хәзер инде 2 балам да үсте Сахалинда, хәзер икән үгәмүсә. Аларны да тырышамын, татарның гөреф-гадәтләрен өйрәнеп, татарыбызның ислам динен кабул итеп, шулай яшәргә, тагын да шулай. Мәчетегез бармы? Сахалин травында менә безнең 2015 елда яңа губернатор килгән иде, Олег Николаевич Кожемяков, шуннардан сырап, безнең оешма бик каты сырап алды җир, алды зиратка җир. Менә шушы эшләрне, зур эшләрне безнең губернатор поддержать итте. Безнең шулай өметебез инде бик зур иде. И менә безнең 2015 елда тоже безнең оешма, Туган тел оешмасы, безнең Татарстан белән Сахалинның 92 елда гына иде килешү. Менә без 92 елдан бирле менә шулай каядыр һавада эленеп торган инде ул. Менә шушы 2015 елда тагы Татарстан Сахалин белән шул элемтә килешү инде язылышты. Подпислар куелды, и без менә шуннан соң тагы да тырышып эшләргә мәҗбүрбез даже. Без татарлыкны күрсәтергә тиеш. Без татарлар тырышабыз, безнең татар мәктәбебез бар. Без татарча диктант та яздык. Менә Аллага шөкер, Татарстаныбыз. Мин гел әйтәм инде, менә безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнехановка, безнең бөтен дөнья татар конгрессы булмаса, без андый эшләрне, андый чараларны башкара алмас идек. Менә мин даже алам примерга үзгә халыкны, Сахалинда яшәүче Мордва, Чуваш, Мари халыклар, Удмурт халыклары, аларның теле дә, аларның милли бернинди мәдәни кузгалышы да юк. Алар инде безгә әйтәләр, сезнең менә нинди Татарстан яхшы, бөтен дөнья татар конгрессы бар. Менә шулай сез ничек элемтәдә торасыз бөтен дөнья татарлары буенча. Шуңа күрә без горурланабыз. Менә шундый безнең
Казаныбызда, безнең туган илебездә, туган ягыбызда менә шулай сезнең кебек кешеләр безнең белән элемтәдә тора, безгә ярдәм итә, безне төрле чараларга кушыла. Без шуңа күрә бик зур рәхмәт. Зәкия ханым, менә бу юлы килүегезнең тагын бер миссиясе булды бит әле. Балтач районында сезнең Сахалинның элекке губернаторы фаҗигале рәвештә үлгән Игорь Фәрхетдиновның һәйкәле ачылды. Без менә Сахалиннан делегация килеп, менә шушы һәйкәлне бергә Салауч мәктәбенә дә барып, анда балаларны тыңладык. Менә шулай безнең губернаторыбыз Игорь Фәрхетдиновның төпләре, анда менә шул ул безнең Сахалин өчен бик зур эшләр эшләде. Һәм безнең татар культурасын, татарның эшләрен алып барырга да ул безгә зур ярдәм итә. Шуңа күрә без горурланабыз. Менә безнең губернаторыбыз Игорь Фәрхетдинов менә Татарстаннан, Балтач районыннан иде. Хәзер без әле һәйкәл куйдык та, битте дип, эш битте дип тормыйбыз. Безнең эшләребез бик күп. Васил Гаязович Шайхразиев белән киңәшеп, менә бүген без Балтач районында Сахалиннан Сакура дигән куаклар алып килеп, анда без сквер ясарга исәбебез бар. Балтач районыннан балаларны Сахалинга алып, менә кая безнең Игорь Фәрхетдинов эшләгән, яшәгән урыннарын күрсәтеп, Сахалинны күрсәтеп, балалар белән безнең булырга тиеш обмен. Димәк, сез ике туганлык җипләрен бәйләргә тырышасыз. Сахалин белән Балтач районын тоташтырырга телисез. Без тоташтырда күпер без ясадык инде, шундый күпер, бик күп китаплар алып килдек Балтач районга, Сахалин турында, Игорь Фәрхетдинов турында. Менә шулай без инде элемтәдә, менә Сахалинда без аның инде үткәрәбез туган көнен. Габдулла Тукай белән аның Игорь Фәрхетдиновның туган көне 16 апрельдә, Габдулла Тукаебызның 26 апрельдә. Шуңа күрә без анда Сахалинда үткәрәбез 2 йылдыз татар кешеләре. Шулай иттереп үткәрәбез. Шуңа күрә без бу елы килгәч әле делегация белән бардык Тукайның әнисенең каберенә. Менә шулай, Аллага шөкер, Алла ярдәм бирә. Милләттәшләребез бергә, бердәм булганда безгә дә бик шатлык. Зәкия ханым, менә туган яклар сагындырамы? Туган яклар сагындыра. Монда кеше бармы сезнең Чүпрәлдә, нигезегез сакланамы? Чүпрәлдә безнең уже 2-нче буын туганнар гына. Безнең Ульяновск шәһәрендә инде туганнарыбыз бик күп, бик сагындыра. Исән-сау кайтып җитегез. Сез тегендә Сахалинда менә сезнең шикелле кешеләр кирәк. Милләтебезне сакларга, динебезне сакларга, җыр-моңнарыбызны сакларга. Сез аларның барысын да эшләйсез. Исән-сау булыгыз. Гел аралашып торыйк. Килегез Казанга, без барыбыз Сахалинга. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә дә. Бүген безнең очрашу урыны Казан тапшыруының кунагы Сахалиннан килгән милләттәшебез, ондагы Туган тел оешмасының рәистәше Зәкия Вәлитова булды. Мин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән саубуллашам.